أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхану тәгалә хәер тормышлар насыйп итсен. Инде Аллаһның рәхмәте һәрвакытта да шушылай вәгазьләребезне дәвам итәбез. Күңелләргә бер шифа булсын өчен. Чөнки элеккеге галимнәр әйткәндәй, әүлиялар әйткәндәй, мөэмин мөселманнар бергәләшеп шушылай вәгазьләшкәндә күңелләренә иман нуры тагын да ныграк керә, кеше динне аңлый һәм шулай ук кешеләргә бер файда була. Һәрвакытта бер-берегез белән аралашып, җәмәгать булып, һәрвакытта да сөхбәтләшегез. Сөхбәт дигән сүз, ягъни вәгазьләшегез, бер-берегезгә бер-берегезгә ярдәм итешегез ди. Чөнки мөэмин мөселманның әнә әл-муъминуна кәл-буньянил марсус ди Саф сүрәсендә, алар бер бина кебек, бер-берсен тотып торалар. Берсе ялгышса, икенчесе аны төзәтә, ярдәм итә. Берсе ничектер авыр килсә, берсенә ниндидер авырлык килсә, ул анарга җиңеллек килсен өчен ярдәм итә. Һәм мөэмин мөселманнарның гомере мәсьәләсендә дә Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә шундый рәвештә биргән ки, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әнә дин юлында йөреп тә мөэмин мөселман чәчләре агарган, сакаллары агарган бер олы кешене Аллаһ Тәгалә газапларга ояла ди. Шуңа күрә куллама таля умрул муслим кана лаху хайрун дип пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи әйтә. Бер мөмин мөселманның гомере озын булса, ул анарга бары тик хәер ихсан булачак ди. Мөмин мөселманның гомере озын булса. Шуңа күрә, я Раббым, иркеннәребезне тыныч кыл, гомерләребезне озын кыл, тәннәребезгә сәламәтлек бир, күңелләребезгә иман нуры нурландыр дибез. Һәрвакытта шуны телибез Аллаһы Тәгаләдән. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи бер-ике тапкыр шушы мәсьәләне әйтә. Һәрвакытта да күлләмә таля умрул муслим. Һә ни кадәр озын булса, мөэмин мөселманның гомере кана ләһу хайрун. Анарга ул хәерле. Ни өчен? Чөнки мөэмин мөселман изгелектә йөри. Яманлык эшләми ул. Үзеннән соң килгән токымнарга да, үзеннән соң килгән буыннарга да изгелек күрсәтә. Бер явыз кеше, бер җинаятьче, бер кабахәтлектә йөри торган кешенең гомере озын булып та, ул гел бер үрнәк булып торса, балаларыбызга, оныкларыбызга, гади бәндәләргә, Алла сакласын, балаларыбыз да начар юлда булыр, тирә-юньдәге кешеләр дә начар юлда булыр. Мөэмин мөселман изгелекне күрсәткәнгә күрә, мөэмин мөселманның шушы изгелеген үрнәк иттереп алып, Балаларыбыз да, тирә-юньдәге җәмгыять тә, кешеләр дә, бөтенесе дә Аллаһының рәхмәте шул изгелекне үзләренә сеңдерәләр. Шул юлдан барырга тырышалар, үрнәк иттереп алалар. Шуңа да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә, минем өммәтемнең бөтенесе дә хәерле ди. Сәхабәләр вакытындагы мөэмин мөселманнар, сәхабәләр булсын, кыямәт алдыннан булган мөэмин мөселманнар яңгыр кебек. Беренче тамчысы ничек файдалы булса, соңгы тамчысы да файдалы яңгырның. Кайсысы файдалы? Уртада яуган яңгыр файдалымы? Беренче төшкән тамчылар файдалымы? Яки соңгы төшкән болыттан төшкән тамчылар файдалымы? Белеп булмый бит, кайсысыннан файда килде икәнлегенә әйтеп булмый. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтә, мөэмин мөселманнар да шундый ди. Ләкин озын гомерле булсыннар. Гомерләре озын булса, башкаларга үрнәк булырлар. Әнә Шис галәйһиссәлам вакытында ул Адәм галәйһиссәламнән соң калган килә торган балаларын да озын гомерле булдылар. Сакладылар, динне нык тоттылар. Бер заман әкрен-әкрен Шис галәйһиссәлам бу дөньядан киткәч, әкрен-әкрен халык бозылды. Ул вакытта мөэмин мөселманнар тауда яшәделәр. Тауларда яшәделәр. Шәһәрләрдә Кабил токымы яшәде. Көферлектә булган диләр. Шундый иттереп китерә әнә э, Пәйгамбәрләр тарихы алты бармак дигән Пәйгамбәрләр тарихы китабында. Шуннан соң алар белән аралашырга кушмадылар. Шис галәйһиссәлам, Идрис галәйһиссәлам вакытында. Аралашмагыз диделәр. Кешеләр әкрен генә, башта бер 100 кеше төште, нәрсә бар икән анда, без бергә булганда, без аларга каршы тора алырбыз, кабахәтлеккә каршы тора алырбыз дип, төштеләр шәһәргә дә. Халыкның бозыклыгын күрделәр дә, бозыклыкка кызыктылар. Һәм шулай бозылып киттеләр. Болар кая киттеләр икән дип, алардан соң тагын бер 100 кеше таулардан төште, мөмин мөселманнар. Тагын шәһәргә кереп, Кабил токымы белән тагын аларның кызлары да матур булды, чөнки э, теге азып-тузып йөри торган рәвештә булды, аларның кызыктырдылар, кызлар белән дә, мал белән дә, яшәеш тормышлары белән дә, һәм шуның белән бозылып киттеләр. Шуннан соң һаман халык буталды. Бу Шис галәйһиссәламнән соң. Аннан соң Идрис галәйһиссәлам килде. Идрис галәйһиссәламгә пәйгамбәрлек килгәч, Алла субхана тәгалә кушуы буенча Идрис галәйһиссәлам чистартты яңадан моны. Ләкин нәрсә турында сүз бара, теге пәйгамбәрләр тормышын сөйләү түгел, адәм баласы әгәр дә гомере озын булса, әгәр дә изгелектә булса, мөмин мөселман булса, ул бөтен тирә-юньгә нур чәчер, хәерле эшләр күрсәтер. Әгәр дә бер кеше кабахәтлектә булса, җинаятьтә, явызлыкта булса, ул гомере озын булса, иң куркыныч нәрсә, озын гомерле булып, күпме кабахәтлекне ничә елларга, ничә буыннарга таратыр ул. Әнә Кабил токымы, Адәм галәйһиссәламның ике уланы булды, Кабил белән Хабил. Кабил Хабилне үтерде, иң беренче җинаятьче булды. Иң беренче кешене үтерү шуннан китте. Аннан соң инде әнә бөтен үтергән, кыямәткәчә кадәр кем кешене үтерде исә, үлем җинаяте килеп чыкты исә, шуның үтергән кадәр гөнаһы Кабилгә һаман бара. Чөнки иң беренче ул шушыны эшләде. Һәм Кабилнең токымы да көферлектә булды. Бүгенге көндә ике токым бар дөньяда. Берсе Хабил, Шис галәйһиссәлам тарафыннан, Шис галәйһиссәлам нәселе, Хабилдан киткән нәсел дип әйтсәк, икенчесе Кабилдан. Кабилдан киткән нәсел көферлектә, кабахәтлектә йөрүчеләр. Хабилныкы, Шисныкылар, Аллага шөкер, мөэмин мөселманнар булып, тәртиптә, изгелектә йөриләр. Анысын да без онытмаска тиешбез. Без кайсысы икән дип уйлаган вакытта, Аллаһ Тәгаләне таный алсаң, изгелекне изгелек иттереп таный алсаң, изгелек юлында кала, кала алам дип үзеңдә көч таба алсаң, димәк, син Аллага шөкер, мөэмин мөселманнардан, димәк, син шушы Хабил һәм Шис галәйһиссәлам һәм Идрис галәйһиссәламнәр булган юлдасың. Ләкин инде син хи-хи-ха-ха килеп динне мыскыл итәсең икән, Аллаһ Тәгаләгә, Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә тел тидерәсең икән, азып-тузып йөрисең икән, бел, нәселең Кабил нәселеннән. Ләкин исламга килеп тә, пәйгамбәрбез салләллаһу галәйһи вә сәлләмдәге вакытындагы сәхабәләр булды бит. Сәхабәләр берничә төрле булды. Сәхабә, димәк, ягъни әнә шул э, гыйбадәт исламиядә күрсәткәнчә, мәсәлән, әгәр карасак, сәхабә дә нинди рәвештә булды? Сәхабә пәйгамбәрбез саллаллаһу исән вакытында үзенә килеп, анарга, аның каршында иман китергән кешегә әйтелә сәхабә дип. 114 мең якынлаша, бер 114 мең сәхабә шушы юлда булдылар. Араларында Пәйгамбәрбез саллаллаһу вакытында килеп кул бирүчеләр булды. Ягъни иман китерделәр, шәһадәт китерделәр. Ләкин эчтә үзенең кабахәтлекләрендә калдылар, үзләренең кабахәтлекләрендә. Боларның исемнәре мунафик булды. Алар да шулай ук килеп, Аллаһ Субхану Тәгаләне таныйбыз, Мөхәммәд саллаллаһу таныйбыз дип, әнә Мунафикун сүрәсен укыйбыз. Без ди, кил, син чыннан да Расулуллаһ дип киләләр. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһу я'ламу әннәкә Расулуллаһ. Аллаһ Тәгалә дә белә син Расул икәнлек. Ләкин Аллаһ шуны да белеп тора. Иннәл мунафикун ләл-кәзибун. Мунафиклар ялганчы икәнлекләрен дә белеп тора ди Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәни Кәримдә. Шуңа күрә өченче бер төркем булды, сәхабәләр вакытында шулай ук килеп пәйгамбәрбез саллаллаһу кул бирделәр, иман китерделәр, ләкин чыктылар диннән. Болар мөртәт булдылар, зындык булдылар. Диннән китүчеләр, көферлеккә төштеләр. Өч төрле сәхабәләр дип әйтерлек була. Ләкин сәхабәләре хакыйкый шушы пәйгамбәрбез саллаллаһу иярченнәре булып калдылар. Үлгәнчә шушы юлдан китмәделәр. Менә шуннан күрәбез, кем кайсы юлда. Кем Кабил токымыннан, кем Хабил яки Шис токымыннан, мөэмин мөселманнардан. Шуңа күрә һәр вакытта да без үзебезне анализ кылабыз, һәр вакытта да үзебезне тикшерәбез. Без кайсы токымныкы? Без кайсы юлда? Мөэмин мөселман булып та, иман китереп тә, ахырга кадәр без шушыны саклый алачакбызмы? Тәртиптә булачак, була алабызмы? Тәртиптә була алсак, димәк ки, Аллаһ Субхана Тәгалә безне шушы Адәм галәйһиссәламның тәртипле оланнарыннан огланнарыннан калган, балаларыннан. Адәм галәйһиссәламнең адәм балалары буларак хәерле балаларыннан булганбыз. Әгәр дә инде шуны тотып тора алмыйбыз икән, Адәм галәйһиссәламнең гөнаһка кергән, начарлыкка киткән, Кабилгә ияргән, Кабил кебек бер токымнан булабыз, Алла сакласын. Аллаһ Субхана ва Тәгалә ахыр сулышларыбызга кадәр иманнан аермасын. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйткән шушы хәдискә туры китереп, Куллама таля умрул муслим ва кана лаху хайрун. Һәр вакытта да мөмин мөселманның гомере никадәр озын булса, шуның кадәрек ул хәерлек, изгелек китерә дөньяга дигән хәдисенә таянып яшәргә насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.